Бұл пек зор болмаш. Біздің міне толқына келуі бұл сәнгат түрінің біздің мультфильмларымыз боларға тегіш, фильмларымызда боларға тегіш. Менің үшін бек қызықлы болды. Егер де спектакльда ойнарға тәқдим етселер, мен қоқып қалар едім, ләкин міне мультфильм болғаш, нешектер мен ризалаштым. Бұл фильмде нәрсе әйбәт, анысы шушы команданың фильмні эшләүчеләрнең ул гаҗәеп четерекле эш. Мин үзем мәсәлән шушы тавышны йөрүдән башка бер нәрсәдә эшли алмас идем. Аны эшләргә минем бер вакытта да сабырлыгым да җитми, һәм мин гаҗәпләнеп кенә утырам, ничек түзәләр, ничек булдыра алалар бу эшне ди. Беренчедән әйтеп китәсем килә миндә Газраилне, менә татар мультфильм ул персонажны зурайтып, аңа әзрәк текстлар өстәп, сәхнәләрне үзгәртеп, ул персонажны ничек әйтим, тартып чыгарды. Сез аны мультфильмда күрә аласыз. Аның нинди булганлыгын, нинди сүзләр икәнлеген. Аннан соң Рауль абый менә ул эшне эшләгән вакытта мәктәп башында бер генә фикер булды. Рауль абый каршы килмәсен икән мәктәп. Күп җирләрендә Рауль абый әҗәлнең Рауль абый тавышландырган әҗәл персонажының җырлаган моментлары бар иде. Ул җырларны мин башкардым. Шулай Рауль абый. Әгәр дә безнең балаларыбыз заманында безнең Камал сәхнәсендә барган әсәрнең мультипликацион вариантын булса да күреп калсалар, татар мөхитен, татар халкына хас сыйфатларны үзләренә йогып калачаклар дип ышанып калам. Легендар спектакль, легендар артистлар, ләкин ничек булса да үзегезне әзрәк читләштерегез спектакльдән, анимацион фильм итеп карагыз менә. Birinci takvim yasağında almazda da hissiyat bağlıydı. Hazır şunu oynağından sonunda nişik olur iken. Lakin o bütün bizden spektakl tuğul o. Başta. Lakin onun after aytırga tilegen fikri, izge niyetleri var bunda da saklana. Saklana elvenlerinin onun pozitifliği, optimizma, turmuş yaratığı, spektaklde de o ezelge kuşa bunda da kaldı şoluk narsa. Çünkü ondan baş tartıp bulmayı, silinip bulmayı kolay vardır. Мені азап тәкъдим иткәндә инде ул теге Шәүкәт абыга шатларга тырышканнар бер, ләкин аны күпме тырышсаң да Шәүкәт абый шикелле эшләп бетереп булмый. Эш барышында ниндидер үзгәрешләр булды. Мин инде Шәүкәт абыга шатыбрак эшләргә тырыштым, ничектер. Аны Шәүкәт абыйны күз алдында тотып, аның энергетикасын ничектер күз алдында ничек әйтер икәнен күз алдында тотып. Ләкин менә эш барышында барбер режиссерлар бар бит. Кайсы режиссерлар бәлки шагандыр, кайсы режиссерлар шамагандыр. Мин инде ничектер якын әйтергә тырыштым Шәүкәт абыга. Зритель крайне чувствителен к каждой детали, подчеркивающей принадлежность к татарской культуре. Это, ну вот, Алсу сказала, и орнаменты, и вот, там образ самой деревни Альдермеш, да? Мы съездили в деревню, и там вот эта стела, мечеть, это все как деревня ислама. То есть мы сделали такую экспедицию, вот, и пофотографировали. Siz ana Rusça da озвучивать тесттер, які başka kişi reklam. İtergen mümkün. Yani orası озвучкасында biz шул кешеләрне ишетәчәкбез. Тех же будем слышать в русской озвучке, в английской озвучке, допустим. Давайте дождемся тогда выхода русскоязычной версии, ладно? И тогда уже услышим. На английском будем тех же, ну, вот, Равиль Абый на английский язык придется чуть-чуть помучить. I don't speak English. İşte bir kızıklı buldu. Allah tabada bunday eserler
еш. Дөресен әйтергә кирәк, бик ашада. Эсләре якты, музыкасы искиткәч. Filmni ijod etuvchilarga rahmat inде. Orası günü kişki saat 1'de bu animasyon film tiyatroda ko'rsatiladi. Rahim etib, kelingіз teatrga, ondan so'ng mening tovush, ajal tovushi bo'lar.